Şiir yazdım Tuqayga. Bugün Tatarның бейек шагыйре Габдулла Тукайның туган көне билгеләп үтелә. Быел безнең Тукайсыз яшәүебезгә 100 ел тулды. Бу көнне районда мәшһүр әдипне искә алып шигърият бәйрәмнәре узды. Габдулла Тукайга багышлап шигырь язмаган бер генә каләм тибрәтүче дә юктыр. Жырлый-жырлый күккә ашкан Тукай җаны җирдә калалмый. Гадилектән бейлеккә юлны күпләр эзли, ләкин таба алмый. Сабый күңел кичте ятимлекне, һәр пышмактан кайгы сагалый. Киләчәктә бөек шәхес булыр, бу баланы тормыш аямый. Нурлат гимназиясе укучысы Язилә Мөхәммәтова район шигърият бәйгесендә беренче урын яулый. Шигырь язучы кызны беренче тапкыр каләм алырга кичкенә апыш әсәрләре илһамландыра. Хәер, Тукай темасы беркемне дә битараф калдырмый шул. Аны һәммәбез дә балачактан белә. Һәрберебез яттан белә. Асу анасын, Шүрәле әсәрләрен. Һәммәбез дә балачакта аның шигырьләрен өйрәнә яттан. Мин дә инде андый кешеләрнең берсе. Минемчә аның иҗаты мәңгелек, чөнки нинди вакыт булмаса да, аннан нинди булса да файда табып була. Минем яраткан шигырем ул эшкә өндәү. Зур уңышлар сызганып эшкә бирелгәннән килә. Ах, уят, хурлык, түбәнлекләр иренгәннән килә. Нурлат гимназиясендә татар теле һәм әдәбияты атналыгы үткәрүне Тукай туган көненә туры китергәннәр. Укытучылар исә төрле кызыклы чаралар үткәрүне максат иткән. 23 апрель көне Казан шәһәрендә үткән Тукай варислары дип аталучы 3нче Бөтенроссия бәйгесендә катнашып, дипломант булып кайтуны да әле озак искә алачакбыз диләр укучылар. Бу бәйгедә алар Гакил Сәгыйров шигырьләрен укыган. Габдулла Тукай безнең өчен бик шундый бийек шагыйрь. Безнең Нурлат шәһәрләре, Нурлат кешеләре өчен Гакил Сәгыйров бик шундый Габдулла Тукай кебек бийек шагыйрь. Без аның шигырьләрен бик матур шигырьләрен сөйлибез, өйрәнәбез. Шундый матур шигырьләр язган. Үзе аның рәсемнәр бик матур ясаган, тешләренә кыстырып, аяк бармакларына кыстырып. Миңа ул шагыйрь бик ошый. Әйе, Тукай белән бер рәттән бу көнне укучылар якташыбыз Гакил ага Сәгыйровны да искә алдылар. Дөресрәге аның иҗаты белән гимназиячеләрне Ульян өлкәсе Исәнтимер авылы мәдәният йорты хезмәткәрләре таныштырды. Татарның бөек шагыйре Габдулла Тукай белән якташ шагыйребез филантроп рәссам Гакил Сәгыйровны шул ук аяныч язмыш уникаль талант берләштерә. Безнең инде Гакил абыйның иҗатын популярлаштырасыбыз килә инде халыкта. Без аның исән чагында да шулай эшләйдек. Җүрәй авылларында, менә Самара өлкәсендә күп чыгышлар ясыйдык, үзебезнең Ульян өлкәсендә һәм сезнең Нурлат районында да дип әйтергә була инде. Әлки районнарына чыгабыз без шулай. Анда да Гакил абыйның исән чагында таныш булып аралашкан мәктәпләре бар, авыллар бар, шушылар белән бездә шулай ук аралаша идек инде. Укучылар тирән эчтәлекле шигырьләр тыңлады, аның сүзләренә язылган җырларны кушылып җырлады. Җайлы аның шигырьләренә килер чыгарырга. Гакил абыйга моны җыр чыгарган сайын, моны барып нитәенде шатлана иде. Һәр вакыт Гакил абый нитә барды. Инде мин тырыша идем, ничек булсам ки чыгарырга язган сайын. Икебезнең моны уртак җиңүчеләрбез шул елларыбызны беренче инде Гүзәл Кәримне 96 елны Илсаф башкарды инде. Быел 15 апрельдә Габдулла Тукайның гомере изелүгә 100 ел тулды. Бер гасыр элек иҗат иткән бөек шагыйрьнең һәр сүзе, һәр фикере бүгенге заманда да алтын бәясенә торырлык. Шуңа да язлар килгән саен күңел Тукайга тартыла. Тыныштырма каләм, дәртеңне яз, яз. Тагын җитте менәвәр, яз, аяз, яз. Кояш та җеп-җылы нурлар чәчәдер. Күңелсез җир йөзенең күңелен ачадыр.